forumның açılışından eң нык исеңдә калган нәрсә булды? Нинди чыгышлар булды? Кытайдан келген татар егетінің шығышы мия бик ошады. Шундай матур иттереп ул үзләре турында әйтте. Нәрсә турында әйтте? Ничектер аларның уже кайтасылары килә, Татарстанга туган якларына кайтасылары килә. Миннехановдан олышымыз теләде. Менә син Төркиядән килдеңме? Төркиядән килгәч Татарстанга син дә кайтасы килмиме? Шуңа күрә мин монда килдем, укырга да дип инде. Менә нинди проектлар син тәкъдим иттең бүгенге быелгы форумда? Мин татарча алып барылу турында әйткән идем. Менә монда килер алдындан мин уйладым, русча алып барылыр дип инде. Монда килгәч татарча алып барылуны күргәч инде мия бик ошады. Рәхмәт. Татарча алып барылу. Тагын нәрсәләр күрергә теләр идең? Нәрсәләр сөйләшергә теләр идең? Әле беренче көн kararga kирәк. Нинди чаралар, уздыралар, нәрсәләр ясыйлар карарга. Менә кайсы секциядә син катнашырга уйлыйсың? Кайсы бүлемдә? Мин телим татар теленең бүгенге көнне икилешәк турындагы сессиядә катнашырга мин телим. Үзең чыгыш ясарга уйлыйсыңмы? Юк, әле уйламыйм. Фикерләрне генә җыясың. Фикерләрне җыярга. Нәрсәләр әйтер идең моннан тыңлаучыларга? Һәр вакытта шайтылган сүз кебек инде. Татар теле югалмасын. Çünkü tilini yogalsak biz milletle de yogaltırga mümkün. Şuna göre til yogalmasın. Bütün kişi balasına şulay tatar tili bile iletip istese. Mine bugünkü günde min köpme tatar yaşları bile tatar şahsı eşip aralaşan. Bu benim için elbette bir rahat.